أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Мөхәммәд Мостафа Хәбибулла галәйһи афдалус салават вә тәхият Аллаһ Тәгаләнең сөеклесе, Аллаһ Тәгаләнең хәбибе, безнең җитәкчебез, хуҗабыз, сәйидебез. Анарга иң хәерле догаларыбыз, иң хәерле сәламнәребез, салаватларыбыз булса иде, безгә юл күрсәтүче, Коръәнне яшәп күрсәтүче, Бу дөньяга ачыктан-ачык Аллаһы Тәгаләнең гыйлеме белән килеп, безгә туры юлны күрсәтеп, җәмгыятебезне ничек алып барырга, гаиләләребезне ничек алып барырга һәм тормышыбызны ничек үстерергә икәнлеген күрсәтеп калдырган. Һәм шуның бәрабәрендә бу дөньяда тәртиптә яшәвебез аркасында, бу дөньяда хәерле гыйлем белән Аллаһ Тәгалә кушканча яшәвебез сәбәбендә киләчәктә җәннәтләрдә шатланып утырыр өчен әйткән сүзләре, күрсәткән юлы безнең өчен алтын бөртекләре кебек. Пәйгамбәребез саллаллаһу бер хәдисе гыйлем мәсьәләсендә бик катгый рәвештә бүгенге көнне күздә тотып әйткән кебек әйткән сүзләре ул да булса бер хәдисе афатул гыйльми ан-нисияну гыйлемнең юкка чыгуы аны оныту ва идагатуху ан тухаддиса бихи гайра әһлихи һәм аның әрәм-шәрәм булуы Заяга юкка чыгуы шулай ук әһеле булмаган, тиешле булмаган кешегә аны аңлату, тиешле булмаган кеше белән шуны сөйләшү, шуны аның аралашу, ягъни тиешле булмаган кешегә җиткерү шул гыйлемне. Бушка китә ди. Заяга китә. Бушка җибәрү, әрәм китә. Пәйгамбәребез саллаллаһу бу мәсьәләдә бик нык иттереп кисәтә безне. Субханалла. Ягъни бүгенге көндә шушы Харун ар-Рашидлар вакытындагы кебек, Гомәр ибн Габдулгазизлар вакытындагы кебек, Гомәр ибн Габдулгазиз вакыты тәкъвалык вакыты булса, Харун ар-Рашидлар вакыты гыйлем вакыты булса, Пәйгамбәребез саллаллаһу гыйлем мәсьәләсендә безгә бик нык кисәтеп әйтә. Мин гыйлемнең кальгасы булсам, шәһәре булсам, Гали каррамаллаһу вәҗһәһү шул шәһәрнең, шул кальганың капкасы ди. Һәм хәзрәти Гали дә гыйлемне үстерер өчен бик зур көч куя, иң беренчеләрдән булып, ягъни шушы гыйлем мәркәзләре төзи. Аннан килә. Аннан соң килгән хөрмәтле булган хәлифәләр, Харун әр-Рәшид булсын, башкалары булсын, ягъни гыйлем мәркәзләре төзеп, хәтта инде Низамул-Мөлк вакытында, ул вакытта беренче университетлар төзеп, беренче университетлар төзеп, шул вакытта Имам әл-Газали, Хуҗҗәтул Ислам, рахматуллаһи галәйһи шул университетларда укытып, шул университетларда тәрбияләнеп чыгып, шул кадәре ислам дөньясы алгарышка китә. Хәтта Әбу Гали Синалар, Рушдилар кебек, Фарабилар кебек югары дәрәҗәдәге галимнәр, бөтен бүгенге көндәге Авропа халкы да алар белән аларның сүзенә колак салып, үзләренең тормышларын алып бара торган шундый галимнәр килеп чыга. Һәм башкалар, Бирунилар бик күп, бик күп, төрле-төрле санап бетерерлек түгел. Ул вакыттагы гыйлемне еллар үтә-үтә онытканга күрә, шушы ислам дөньясы бераз зәгыйфьләнде. Ислам үзе зәгыйфьләнмәде, ләкин мөселманнар ялкаулык аркасында кирәкмәс, тегеләй, болай дигән рәвештә безгә шушы җитәр дигән кайберләре заһидлыкка китеп, артыклык заһидлыкка җибәреп, Ягъни безгә дөнья кирәкми дигән булып, кайберләре бик каты дөньяга бәйләнгән аркасында шушы гыйлемне оныттылар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу Хәләфәй Рашидуннан, шулай ук инде хәзрәти Галидән һәм шушы олы-олы мугтәбәр булган галимнәрдән соң безгә мирас иттереп калдырылган шушы гыйлемне олы-олы гыйлем ияләре онытып, юк-бар юлларга кереп китеп, Төрле-төрле үзләренең дөньяви мәнфәгатьләренә ияреп китү аркасында бәлки шушы зәгыйфьләнү булгандыр да. Ләкин тагын бер нәрсәсе бар, ул да булса ва изагатуху. Аны бушка әрәм-шәрәм итү, юкка чыгару, юкка туздыру, исраф итү, ул да булса әһле булмаган, тиешле булмаган кешеләргә сөйләү шуны. Тиешле булмаган кешеләр авызыннан шуны сөйләтү. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва икенче бер хәдисендә дә әйтелә ки, нәрсә ди безгә? Ул да булса кыямәт алды бу вакытындагы халәтне күрсәтә. Галимнәр бер почмакта тупланып утырырлар, бик әз булырлар. Аларның сүзләренә колак салмаслар, аларны җүләргә чыгарырлар. Ләкин инде наданнар галим булып йөрерләр. Оешырлар, үзләренең сүзләрен үткәрерләр. Бүгенге көндәге хәлебез бик аяныч хәлләр. Ягъни әһеле булмаган, тиешле булмаган кешеләр һәрберсе авызларында шушы ислам гыйлемнәрен чәйнәп, авызларында буталап, аны кешеләргә сөйләгән булып, үзләренчә шушыны кешеләргә җиткерергә ашыгалар. Кайберсенең бәлки тәкъвалыгы җитми. Ягъни гыйлемне алган, гыйлемне өйрәнгән, ятлаган. Ятлау бит әле гыйлемне ятлап кына түгел, Пәйгамбәрбез саллаллаһу бу мәсьәләдә нәрсә ди безгә? Дога өйрәтеп калдыра. Аллаһумма инни агузу бика мин гыйлмин гайри нафигин. Файда китерми торган гыйлемнән, шайтаннан сыенган кебек, я Раббым, сиңа сыенамын ди. Шайтан белән бер рәткә куя файда китерми торган гыйлемне. Файда китерми торган гыйлем кайсысы була? Тәкъвалыгы булмаган килеш гыйлемне өйрәнә. Аның әдәбе юк, әхлагы юк, ислам әдәбен, ислам әхлагын өйрәнмәгән. Ул төгәл иттереп тәкъвалыкка юнәлмәгән, итагатьлелеккә юнәлмәгән мин-минлеге аркасында бу тиешле булмаган әһел булып чыга. Икенчесе дөньяга багланып киткән. Дөнья күзлегеннән, дөньяда үзенә ниндидер хирыслыгы аркасыннан, дөнья хирыслыгы аркасында үзенә ниндидер файда китерергә тырышкан кешеләр. Шулай ук үзен галим иттереп күрсәтергә тырышу, яки инде акыллы иттереп күрсәтергә тырышу, яки ниндидер ревизия үткәрү, бәлки ул дөньяви галимнәрдер андыйлар. Җиңеләйтергә тырышучылар. Искелек калдыклары белән яшәп булмый бит дигән төшенчәне алга сөрүчеләр андыйлары да бар. Бу нәрсәне әйтә? Бу тиешле булмаган кешеләр. Тиешле булган кеше нинди була? Гыйлемнең шушы гамәлгә куеп, ихласлык белән шушы үтәгән вакытта төгәл булган мөттәкый, ягъни тәкъва, Аллаһ Тәгаләдән куркып, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен бөтен тормышын багышлаган, дөньяга аның кадәрек хирс булмаган, дөньяга хирслеге булмаган кешеләргә ярдәмчел, милләт өчен, өммәт өчен тырышучы, үзенең җанын, тәнен жәлләмәүче, балы, бары тик бөтен эшләрендә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен йөреп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу әхлагы белән, әдәбе белән әхлакланган, әдәпләнгән. Күбесе әйтә, минем Пәйгамбәрбез саллаллаһу әхлагын тотам мин ди. Әдәбен үтим мин ди. Тегеннән моннан бер ике китап укыган, шушы Сиратун Нәбәвияләрне укый, Пәйгамбәрбез саллаллаһу тормышы турында язылган китапларны да укый да, тегеннән моннан бер ике өлешен күрә дә, аны тотмакчы була, аның белән яшәмәкче була. Яшәгән вакытта син бит үзеңне читтән күрмисең, син шул юл белән барам дип уйлыйсың да. Ләкин синең холыксызлыгың аркасында син үзеңне хак дип санап, бәлки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи юлы дип санап адашуың да мөмкин. Иң беренче әдәп, иң беренче әхлак. Син кешене күрмә, үзеңне күр. Үзеңнең кимчелекләреңне күр. Хәзрәти Гомәр ибн Хаттаб кебек, Гомәр әл-Фарук кебек булырга тырыш. Ул нәрсә ди? Без һәрбер гөнаһларыбызны язып, төннең уртасында торып, шуны укып, нинди гөнаһ, нинди начар сүз әйттек, нинди начар эш эшләдек, шуны укып, шуны исебезгә төшереп, җылап, тәүбә кылып утырадыр идек, ди. Ягъни үзләрен һаман тикшерәләр. Кайда гына булсак та, үзебезне тикшерәдер идек. Ялгыш юлга китмәдекме, ялгыш сүз әйтмәдекме, кешене рәнҗетмәдекме, кешедән үзебезне өстен куймадыкмы? Хәлифәләр, хуләфаир-рашидин, кешедән өстен куймадыкмы үзебезне дип шушылай йөргән кешеләр. Алардан гына түгел, ягъни әдәп әхлак, исламда әдәп әхлак булмаса, ул вакытта нинди генә гыйлем булса да, ул афәт була. Иң беренче әдәпне өйрәнергә, иң беренче әхлакны өйрәнергә. Шушыны үзеңә сеңдерергә, көндәлек тормышыңа шушыны күнектерергә. Ул ашау, эчү кебек. Тормышыңда, көндәлек тормышыңдагы яшәешең кебек, шуны булдырганнан соң, шуңа күнеккәннән соң, аннан соң гыйлем өйрәнергә мөмкинлек була. Аннан соң алган һәрбер гыйлемеңне ихлас күңелдән гамәлгә куеп, шуны тагын ук күнектергәннән соң, җәмгыятькә, өммәткә, милләткә файдасы бармы бу минем гыйлемемнең гамә ихласлыгым белән кылган гамәлдә дип уйлап, фикерләп, шуны өйрәнгән вакытта, шуны караган вакытта гына менә бу файдалы гыйлем була. Файдалы гыйлем һәм файдалы гамәл була. Югыйсә башкача афәт була. Бүгенге көндәге хәлебез. Интернет тулы, төрле-төрле кешеләр, төрле-төрле гыйлемне сөйлиләр, бөтен кешегә, бөтен дөньяга сөйлиләр. Сөйләргә кирәк. Гыйлемсез булмый. Ләкин һәрбер кешенә үзенә тиешлесен сөйләргә кирәк. Әдәпсез кешегә ничек син олы югары дәрәҗәдәге гыйлемнәрне сөйлисең? Әхлаксыз кешегә син ничек кешегә карата булган мәрхәмәтлелек турында булган хәдисләрне, аятларны күрсәтәсең? Аңа тәрбия кирәк. Башта тәрбияләргә кирәк. Шуның аркасында тегеннән-моннан хәдисне өйрәнәләр, аятларны өйрәнәләр дә, без беләбез дигән рәвештә йөриләр. Без беләбез, мин беләм дип әйтү белән кеше инде шушы афату дини ва афатул гыйльми дигән диннең афәте һәм гыйлемнең афәте дигән шушы хәдисләрдә күрсәтелгән төшенчәгә тап була. Ул шул хәдистә күрсәтелгән кешеләрдән була. Мин беләм, минеке дөрес, мин шулай дип уйлыйм, минем фикеремчә дигән төшенчәләр бөтенесе дә адашу. Бөтенесе дә исламнан ерак нәрсәләр. Алла Тәгаләнең бирелгән гыйлемен, Коръәнен, Пәйгамбәребез саллаллаһу сөннәтенә таянып, аның сәхабәләре яшәп күрсәткән рәвештә, табиганнар аңлатып күрсәткән рәвештә, бүгенге көндәге ихлас булган әһле зикр Фәссәлү әһле зикри ин кунтум ла тәгъләмун ди Коръән аятында. Әһле зикр хакыйкый булган Аллаһ Тәгаләнең дуслары, әвлияуллаһ дәрәҗәсендәге булган кешеләрдән аңлап, алардан өйрәнеп, аларның тәрбияләре астында, аларның канатлары астында тәрбияләнмичә торып, гыйлемнең өйрәнүнең файдасы булмас. Ул гыйлем файдасыз булыр. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу чагыштырган дәрәҗәдәге шайтан белән бер рәттән булыр. Бик күп күрәбез, гыйлемле кешеләр дә адаша, кайсы дөнья белән мавыгып китә. Наданы дөньяга бәйләнмим дигәне дә дөнья белән мавыга. Ни өчен? Үзен өстен иттереп күрсәтәсе килә. Барыбызның да тырышуыбыз, бу гыйлемне ни өчен өйрәнәбез, бу гамәлләрне ихластан ни өчен кылырга тырышабыз? Ахирәттә Аллаһы Тәгаләнең Әр-Рахим дигән исеменә туры килеп, шушы исеме бәрабәрендә җәннәткә кереп, Аллаһы Тәгаләнең сөеклеләре, Аллаһы Тәгаләнең җәннәте белән шатландырылганнары булуы өчен тырышабыз һәрберебез дә. Бу дөньяда бер-беребездән өстен булыр өчен тырышмыйбыз, бары тик Аллаһы Тәгалә риза булсын. Аллаһы Тәгалә бездән йөз чөермәсен. Аллаһы Тәгалә безгә үзенең хәерле, рәхим, шәфкатьле, мәрхәмәтле карашы белән, назары белән карап, бездән риза булсын өчен. Калганы төгәл дөнья тарафына алып китүчеләр, реформаторлар, төгәл инде без Алла Тәгалә юлында барабыз дип катылык белән баручылар, барысы да адашу юлында. Адашу юлында. Әгәр дә шушы адашулардан әдәп әхлагыбызны төзәтеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әхлакы белән әхлаклансак, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең әдәбе белән әдәпләнсәк, хакыйкый гыйлемне, хакыйкый кешеләреннән тиешле рәвештә алсак, өйрәткән вакытта да тиешле кешеләренә өйрәтеп, шушылай ислам динен җәелдерсәк, иншалла, хәерле булыр. Бүгенге көндәге адашу-саташулар, мин-минлекләр, син дә мулла, мин дә мулла, ләкин атка печән кем сала дигән төшенчәдә яшәмәс идек. Дөньяви тормышыбыз иң беренче бүгенге көндә чәчәк атып, хәерле булыр иде. Һәм инде ахирәткә дә хәерле бер әзерлекле барып Аллаһы Тәгаләнең ризалыгын табыр идек. Аллаһы Субхана ва Тәгалә һәрберебезгә дә адашмый, саташмый сырател мөстәкыймдә тәүфикълы, һидәятле бер бәндәләре булып яшәүләребезне насыйп итсен. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһү.